Без әзерлибез инде булачак журналистларны дип җаваплылык сизәбез. Бердән шуның өчен инде. Икенчедән инде баланың үзенең дә менә актив була дип була инде. Һәм менә аңа үзенең юлын журналистика булмаса табу җиңелрәк. Ул уянып китә, ул үзен уже башка юл, ул бала эзли башлый, ул уянып китә. Менә безнең бу WhatsApp төркеме хәзерге мөмкинлекләр балалар белән бөтенләй башкача эшләргә мөмкинлек бирә. Һәм без моңа бик шат. Менә Алия белән безнең төркемдә кайсылар безнең төркемдә Инзилә безнең төркемдә инде, әйме? Тагы кайсылар? Алия, син, Таңсылу менә, менә Айсылу син ничек? Бармы? Менә кертәбез менә. Ул ни Диана. Менә Диана журналист булам диде, буласым килә диде әле бүген, әйме? Менә ул бит инде кайбер балалар мәсәлән өчкә торып нәрсәдер язып куя. Менә ул шул хәле, шул хәле күңел була инде аңа, әйме? Хәзер бит балаларның бердән татарча язуына, менә ул ничек дип әйтим инде, ул теге шәһәр җирендә, менә гомумән менә шул әйбер кайчандыр без моңа ышанмаган да булыр, но бүген менә балаларның татарча фикер йөртүе үзе бер күңелгә юаныч инде. Икенчедән, аларның фикер әйтүе. Өченчедән, үзенчәлекле фикер әйтүе. Менә кызлар белә инде, менә шул Әмирне кем укыйса, Менә Әлмәтне беләсез бит инде инде. Шуның язуы менә бөтенләй аерылып тора. Юк, егетләр бар бездә, егетләр. Энвер бар, менә, Раил бар. Әле бу арада яза, язмый башлады. Менә шундый. Әй, 11 класс чөнки инде. Шулай итеп, менә шул шушы ниләр безнең, менә балаларның ничек 90-га якын бала бит ул. Менә алар белән шушы элемтә бик мөһим безнең.